15-нче бүлек. Имандашлар, үзем сөйләгән яхшы хәбәрне исегезгә төшереп китәм. Сез аны кабул иттегез һәм анда нык торасыз. Мин игълан иткән яхшы хәбәр сүзләрен тотсагыз, котыласыз. Югыйсә, юкка гына иман китергән булып чыгасыз. Чөнки һәр нәрсәдән элек мин үзем кабул иткәнне сезгә тапшырдым. Ә иң мөһиме, Мәсих изге язмада язылганча безнең гөнаһларыбыз өчен үлде, күмелде һәм изге язмада әйтелгәнчә 3-нче көндә үледән терелтелде. Элек Кифаска, аннан соң 12 рәсүлгә күренде. Шуннан бер үк вакытта 500-дән артык имандашка күренде. Аларның күбесе әлегә кадәр исән-сау, ә кайберләре инде үлде. Шуннан соң ул Якубка, шулай ук барлык рәсүлләргә күренде. Ә инде һәммәсеннән соң мин җитлек митуган бала сыман булуга карамастан миңа да күренде. Чөнки мин рәсүлләрнең иң әһәмиятсезе һәм рәсүл дип аталырга лаеклы да түгелмен. Чөнки Аллаһы бердәмлеген үзәрлекләдем. Әмма хәзер мин кем булсам, Аллаһы мәрхәмәте белән булдым. Ул күрсәткән мәрхәмәт бушка китмәде. Мин башкаларга караганда тырышыбрак хезмәт иттем. Хәер, мин түгел, бәлки минем белән булган Аллаһы мәрхәмәте хезмәт итте. Шулай итеп, минме, алармы, без шуны игълан итәбез, һәм сез шуңа иман иттегез. Мәсих үледән терелтелгән дип игълан ителгәч, ничек сезнең кайберләрегез үлгәч терелү юк дип сөйли аласың? Үледән терелү юк икән, Мәсих тә үледән терелтелмәгән булып чыга. Әгәр Мәсих терелеп тормаган икән, безнең хәбәребез дә, сезнең иманыгыз да буш була. Моннан тыш без Аллаһы хакында да ялган шаһитләр булыр идек, чөнки ул Мәсихне үледән терелтеп торгызды дип шаһитлек иттек. Хәлбуки үлеләрнең терелүе булмагач, Аллаһы Мәсихне дә терелтеп торгызмаган булып чыга. Чөнки үлеләр терелтелми икән, Мәсих тә үледән терелтелмәгән була. Әгәр Мәсих терелеп тормаган икән, иманыгыз буш, сез әле дә үз гөнаһларыгыз белән бергә. Бу инде Мәсихкә иман итеп үлгәннәр дә һәлак булдылар дигән сүз. Мәсихкә бу тормышта гына өмет багласак, без барлык кешеләргә караганда да кызганычрак. Әмма ләкин чыннан да Мәсих үлеләр арасыннан беренче булып терелеп торды. Чөнки үлем кеше аша килгән кебек, үледән терелеп торуда бер кеше аша килде. Адәм аркасында һәммәсе үлгән кебек, Мәсих бәрабәренә һәммәсе яңадан тереләчәк. Һәр кем үз чиратында. Беренче булып Мәсих, соңыннан ул килгәндә аныкылар тереләчәк. Шуннан соң ахыры килер. Ул һәр төрле җитәкчелекне, хакимиятне, кодрәтне юкка чыгарып, патшалыкны ата Аллаһыга тапшырачак. Чөнки барлык дошманнарын үз аягы астына салганга кадәр Мәсих патшалык итәргә тиеш. Һәм соңгы дошман, үлем, юкка чыгарылачак. Чөнки изге язмада әйтелгәнчә, Аллаһы һәр нәрсәне аның аягы астына салып буйсындырды. Һәр нәрсә Мәсихкә буйсындырылды диелгән икән, аңлашыла ки, аңа буйсындыручы Аллаһыдан башка һәр нәрсә буйсындырылды. Ә инде һәр нәрсәне Мәсихкә буйсындыргач, Угыл үзе дә һәр нәрсәне аңа буйсындыручыга буйсыначак. Шулай итеп, Аллаһы һәммә нәрсәдә дә бар нәрсә булачак. Югыйсә, ни үлеләр өчен суга чумдырылу йоласын үтиләр? Үлеләр бөтенләй терелеп тормагач, ни үлеләр өчен моны эшлиләр? Ни өчен без үзебез һәр вакыт куркыныч астында торабыз? Мин һәр көн үлем белән йөзгә-йөз очрашам. Имандашлар, бу турыда сезнең өчен кичергән горурлыгым белән Раббыбыз Мәсих Гайса алдында ант итәм. Гади кешеләр кебек уйлаганда, үлеләр терелтелмәсә, Ифистә йырткычлар белән көрәшүемнән миңа ни файда? Үлеләр терелтелмәсә, ашый-гычик, чөнки иртәгә үләчәкбез. Алданмагыз. Азгын кешеләр белән аралашу яхшы әхлакны боза. Кирәгенчә айныгыз
һәм гөнаһ кылмагыз. Чөнки сезгә оят булсын өчен әйтәм, кайберләрегез Аллаһны белми. Кем дә булса, үлеләр ничек терелеп торачаклар, һәм аларның тәне нинди булыр дип сорый ала. Әй акылсыз, син чәчкән нәрсә башта үлмәсә терелмәячәк. Син чәчкәндә булачак үсемлекнең үзен түгел, бәлки бер орлыкны, бодай яки нинди дә булса башка орлыкны чәчәсең. Әмма Аллаһы аңа ничек теләсә, шундый тән бирә. Һәр орлыкка үз тәнен бирә. Һәр тән бер төрле түгел. Кешеләрнең тәне башка, хайваннарныкы башка, балыкларның, кошларның да тәне башка. Күктәге җисемнәр дә, җирдәге җисемнәр дә бар. Әмма күктәге җисемнәрнең гүзәллеге җирдәге җисемнәрнекеннән аерыла. Кояшның да, айның да, йолдызларның да җимелдәүләре башка. Йолдызлар да үзара җимелдәүләре ягыннан бер-берсеннән аерыла. Үлеләр терелеп торганда да шулай булачак. Тән чери торган булып күмелә, ә мәңге үлми торган булып терелтелә. Кимсетелеп күмелә, данланып терелеп тора. Зәгыйф килеш күмелә, көчле булып терелеп тора. Канлы тән күмелә, рухи тән терелеп тора. Канлы тән бар икән, рухи тән дә бар. Изге язмада болай дип язылган: Беренче кеше Адәм тере җан иясе булды, ә соңгы Адәм тормыш бирүче рух. Әмма беренче булып рухи түгел, бәлки канлы тәннән торган килде. Аннан соң гына рухи килде. Беренче кеше туфрак белән яратылды, ул җирдән. Икенче кеше күктән. Җирнекеләр туфрак белән яратылган кеше кебек, күкнекеләр күктән булган кеше кебек. Без хәзер туфрак белән яратылган кешенең кыяфәтен йөрткән кебек, киләчәктә күктән булган кешенең кыяфәтен йөртәчәкбез. Имандашлар, шуны да әйтим: тән һәм каннан торганнар Аллаһы патшалыгына ия була алмас, һәм фани да мәңгелеккә ия була алмас. Серне әйтәм сезгә, без барыбыз да үлмәячәкбез. Әмма быргының соңгы тавышы яңгыраганда кинәт, күз ачып йомганчы һәммәбез үзгәртеләчәкбез. Чөнки быргы кычкырганда үлеләр мәңге үлми торган булып терелеп торачаклар, һәм без үзгәртеләчәкбез. Димәк, фани булган мәңгелек булганга, һәм үләчәк нәрсә үлемсез нәрсәгә үзгәрергә тиеш. Фани булган мәңгелек булганга үзгәргәч, һәм үләчәк нәрсә үлемсез нәрсәгә үзгәргәч, үлем җиңү белән йотылачак. Үлем, синең җиңүең кайда? Үлем, синең угың кайда дип изге язмада язылган сүзләр тормышка аша. Үлемнең угы исә гөнаһ, ә инде гөнаһның көче канун. Раббыбыз Гайса Мәсих аша безгә җиңү биргән Аллаһыга рәхмәт яусын. Сөекле имандашларым, менә шуның өчен нык торыгыз һәм какшамас булыгыз. Күрсәткән хезмәтегезнең Раббы алдында бушка булмаячагын белеп, һәр вакыт аның эшен бар көчегезне куеп башкарыгыз.